Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 20 июль якшәмбе көне Әнкарада 13 сәгать. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Сүриянең Эчке эшләр министрлыгы Сүвәйдә шәһәренең кабилә сугышчыларыннан чистартылуын һәм берлешләрнең туктавын җиткерде. Министрлык көчләренең төньяк һәм көнбатыш төбәкләрендә урнашуыннан һәм утны туктату килешүенең гамәлгә керүенә караган тырышлыклардан соң берлешләрнең туктавын ачыклады. Дәүләт хәбәр агентлыгы саныга күрә министрлык сүзчесе Нур Элдин Элбаба шимбә көнне ясаган белдерүдә булай диде. Эчке эшләр министрлыгы утны туктатуны гамәлгә кертү өчен куйган тырышлыклар нәтиҗәсендә Сүвәйдә шәһәре барлык кабилә сугышчыларыннан арындырылды һәм мәхәлләләрдәге бәрелешләр бетерелде. Сүриянең илбашы идарәсе көньяк вилаят булган Сүвәйдәдә көннәр буе дәвам иткән хозурсызлыктан соң киңкырлы һәм ашыгыч утны туктату игълан итте. 13 июль көнне Сүвәйдәдә бәдәви гарәп кабиләләре белән кораллы друз төркемнәре арасында бәрелеш башланган иде. Украина дәүләт башлыгы Владимир Зеленский Русия белән тынычлык урнаштыру сөйләшүләренең киләсе атнада кабат башлатылуын тәкъдим итүен җиткерде. Бу тәкъдим сөйләшүләренең июнь аенда туктавыннан соң дипломатик тырышлыкларның кабат җанлануына ишарәләде. Зеленский шимбә көнне белдерү ясап, Куркынычсызлык шурасы сәркатибе Рөстәм Умеров Русия белән икенче сөйләшүне киләсе атнада үткәрергә тәкъдим итте. Сөйләшү барышының тизлек казануы зарур диде. Тәкъдим белән бәйләнешкәлекләр әлегә ачыкланмады. Израильле бер чыганакка күрә, Израиль Газа сугышын бетерү һәм әсирләрне иреккә җибәрүгә бәйле утны туктату мәсьәләсендә беренче тапкыр Хамас белән турыдан сөйләшү алып бара. Израильле сәяси чыганак шимбә көнне белдерү ясап, Тель-Авив җитәкчелегенең беренче тапкыр Хамас белән сугышның туктавы ихтималы турында сөйләшүләр алып баруын җиткерде. Хаарец газетына күрә, әлеге чыганак түбәндәгечә белдерде. Бу сөйләшү моннан алдагы килешүләр тәэмин ителгән сөйләшүләрдән аермалы. Алар тотыкларның иреккә чыгуы белән бәйле иде. Бу килешү исә сугышны туктатуга караган. Шуның өчен һәр нәрсә бер-берсенә бәйле. Бу бик буталчы килешү. Чыганак җиткергәнчә тәкъдим ителгән килешү Израильле тотыкның иреккә җибәрелүен һәм сугышның бетүе өчен тыгыз сөйләшүләр башланачак 60 көнлек утны туктатуны үз эченә ала. Вьетнамда турист көймәсе әйләнгән. Туристлар һәм экипаж персоналы утырган көймә Вьетнамның танылган туристик урыны Quang Ninh вилаятендәге бер мәгарә янында капланды. Рәсми затлар белдергәнчә, илнең Халонг култыгында шимбә көнне 53 кешене ташучы турист көймәсенең әйләнүе нәтиҗәсендә үлүчеләр саны 34-кә җитте. Җирле медиа оешмасы VN Express Quang Ninh вилаяты рәсми затларына таяндырган хәбәренә күрә, Вандерси гаҗәп диңгез исемле туристик көймә шимбә көнне төштән соң Дауго мәгарәсе янында көчле җил һәм явым төшү нәтиҗәсендә әйләнде. Рәсми затлар хәзергә кадәр 12 кешенең коткарылуын, 34 мәетнең табылуын ачыклады. Югалган юлчылар һәм экипаж төркемен табу өчен эзләү коткару эшләре дәвам итә. 48 турист һәм 5 экипаж персоналы утырган көймәдә балаларның да булуы белдерелде. Коткару төркемнәренә полиция һәм җирле рәсми затлар да ярдәм күрсәтә, ләкин начарайган һава шартлары аркасында шимбә төнне юлчыларны эзләү туктап торды. Известаш кыялары һәм табигый матурлыклары белән танылучы Халонг култыгы ЮНЕСКОның дөнья мирасы исемлегендә урын ала һәм Вьетнамның иң популяр туристик урыннарыннан берсе буларак беленә. Рәсми затлар фаҗиганың сәбәбен һәм көймә хуҗасының куркынычсызлык протоколларын тикшерә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз.
Кипр инглиз хакимияте вакытында ике җәмгыятьле, ике динле корылышка ия була. 1931 елдан башлап Англиядән бәйсезлеген казанырга тырышкан греклар утрауны Греция белән берләштерергә тели. Халыкара килешүләр белән утрауда гарант ил хокукына ия булган Төркия 1974 елда төрек халкына каршы һөҗүмнәрне тоткарлау өчен утрауда хәрәкәт үткәрә. Утрауның якынча яртысы төрек хәрбиләре тарафыннан коткарыла. Ул көннән бирле дәвам итүче тынычлык чорына керелә. Кипр тынычлык хәрәкәте нәтиҗәсендә иминлеге һәм барлыгы ышаныч астына алынган Кипр төрекләренең янында булырга дәвам итәчәкбез. Заманча халыкара мөнәсәбәтләрдә иң зур капма каршылыкларның берсе менә шул. Иң көчле атом төш коралларына ия булган илләр калганнарга коралсызланырга кушалар. Ә менә атом төш коралы булмаган илләр нишләргә тиеш? Алардан я кагыйдәләргә буйсыну көтелә, яисә авыр нәтиҗәләргә дучар булалар. Бүгенге тапшыруда без ваз кичтерү, янаулар һәм икеле стандартлар турында сүз алып барабыз. Бүгенге тапшыру ТРТ Глобалдан Сами Аль-Арьянның 2025 елның 17 июнендә дөнья күргән Израильдә бомба булырга мөмкин, ә Иранда була алмый, халыкара тәртипнең 200леге исемле мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Хәзер бераз Израиль белән Иран турында сөйләшик. Израиль атом төш коралларына ия булуын бер кайчан да рәсми рәвештә танымады. Ләкин иярчен видеолары, хәбәр итүчеләрнең хисаплары, рәсми затлар һәм ачыкланган документларга караганда, аның мөгаен 100дән 400гә кадәр атом төш коралы бар. Израиль бер кайчан да атом төш коралларын таратмау турындагы килешүгә кул куймады. Нигә? Икенче яктан Иран бу килешүгә кул куйды. Ул халыкара тикшерүләргә рөхсәт бирә һәм бүгенге көнгә кадәр аның атом бомбасы ясауы яисә аңа ия булуы турында бернинди дәлил дә юк. Моннан тыш, килешү шартлары нигезендә атом тыш энергиясе җитештерү хокукына ия. Шундый сорау туа: кем атом тыш коралына ия була ала һәм бу карарны кем кабул итә? Атом төш кораллары тарихы 1945 елда башланды. АКШ Япониянең Хиросима һәм Нагасаки шәһәрләренә 2 атом бомбасы ташлады. Bulletin of the Atomic Scientists мәгълүматына караганда, якынча 210 мең кешенең гомерен югалтуы фаразлана. АКШ сугышта атом коралы кулланган бердән-бер ил. Тиздән башкалар да бу ярышка кушылды. 1949 елда Советлар Берлеге, хәзерге Русия Федерациясе, беренче бомбасын сынады. 1952 елда Англия, 1960 елда Франция һәм 1964 елда Кытай бу клубка кушылды. Бу 5 ил 1968 елда имзалаган атом төш коралларын таратмау турындагы килешүгә күрә рәсми атом көчләре булды. Шул вакытта алар БМО Иминлек шурасының 5 даими әгъзасы иде. Аларның планнары шул иде: вакыт үтү белән алар коралсызланачак, ә калган илләр атом коралы эшләмәскә сүз бирәчәк. Ләкин эшләр алай булмады. 50 елдан артык вакыт узды. Әлеге 5 илдән берсе дә коралларыннан баш тартмады. Өстәвенә бу клубка тагын 4 ил кушылды. 1998 елда көндәш илләр Һиндстан белән Пакистан атом кораллары эшләп чыгарды һәм атом төш коралларын таратмау турындагы килешүгә кул куюны кире какты. Икесе дә авыр санкцияларга һәм дипломатик изоляциягә дучар булды. Ләкин вакыт үтү белән бу басым кимеде. Төньяк Корея 2003 елда атом төш коралларын таратмау турындагы килешүдән чыкты һәм 2006 елда беренче бомбасын сынады. Төньяк Кореяга санкциялар һаман да дәвам итә. Аннан соң Израиль. Ул аерым бер очрак. 1950 елларда Израильнең Франция ярдәме белән яшерен рәвештә үзенең атом төш программасын эшләве алга сөрелә. Ул вакыттагы АКШ илбашы Джон Кеннеди Израильгә басым ясады. Кеннеди атом коралларының таралуына катгый рәвештә каршы иде.
1960 елда АКШ күзләү һәм һавадан күзәтү аша Израильнең Демона атом төш корылмасын тапты. Кеннеди АКШтан даими рәвештә тикшерүләр уздыруын таләп итте һәм ул вакыттагы Израиль премьер-министры Дэвид Бен-Горионга ачыклык таләп итеп берничә хат җибәрде. Кеннеди 1961 елның 25 сентябрендә БМО Гомум шурасында Израильгә каршы чыгыш ясады. Today, every inhabitant of this planet Һәрбер ир-ат, хатын-кыз һәм баланың Дамоклесның атом кылычы астында яшәвен, сугыш коралларының алар безне юк иткәнче бетерелергә тиешлеген әйтте. Кеннеди үз чыгышында Дамоклесның атом кылычы дигәндә борынгы грек мифына ишарәт итеп, атом төш кораллары булганда һәрвакыт куркынычның булуына басым ясады. Риваяткә караганда, Дамоклес Сиракуз патшасы Дионисий II-нең көченә һәм купшылыгына соклана. Патша аңа көч белән килгән йөкне өйрәтер өчен тәхетенә утырырга рөхсәт бирә, ләкин аның баш өстенә бер ат кылы белән эленгән үткен кылыч куя. 1963 елда Кеннеди әгәр гармония булмаса АКШ ярдәменең куркыныч астында булачагын кисәтте, ләкин Бен-Горион кинәт вазифасыннан китте. Кеннеди исә берничә айдан соң үтерелде. Тарихчы Мартин Сентлер фикеренчә, бу басымны туктату өчен Израильнең күзләү хезмәте Моссад үзелешен керткән булырга мөмкин, әмма бу бәхәсле теория буларак калды. Кеннедидан соң АКШ илбашы булган Линдон Джонсон бу таләпләрне йомшартты һәм Израильнең атом төш программасына тикшерүсез дәвам итүенә мөмкинлек бирде. Израиль үзенең атом кораллары арсеналын бер кайчан да рәсми рәвештә игълан итмәде, ләкин аның барлыгын раслаучы бик күп дәлил бар. Иң төгәл дәлил 1986 елда Израильнең атом технигы Мордехай Вануни Англиянең The Sunday Times газетына Израильнең атом программасына кагылышлы рәсемнәрне һәм техник мәгълүматларны яшерен рәвештә биргәннән соң булды. Вануну Моссад тарафыннан урланды. Аны Израильгә алып килделәр һәм ул 18 ел төрмәдә утырды. АКШның элекке илбашы Джемми Картер һәм элеккеге дәүләт сәркатибе Колин Павел да Израильнең атом кораллары арсеналын җәмәгатьчелек алдында таныдылар. Күрәсең, АКШ белән Израиль арасында бер килешү булган. Израиль атом төш коралларын халык алдында ачык рәвештә сынап карамаячак, АКШ һәм аның берлектәшләре моңа күз йомып калачак иде. Хәзер Иранга әйләнеп кайтыйк. Иран атом төш коралларын таратмау турындагы килешү кысасында тыныч максатларда атом энергиясе җитештерү хокукына ия, әмма атом төш кораллары ясау хокукы юк. Ул халыкара атом төш энергиясе агентлыгының катгый контролендә. Иран атом корылмалары меңләгән тапкыр тикшерелде һәм бүгенге көнгә кадәр атом төш кораллары программасына кагылышлы дәлил табылмады. Шуңа күрә Израильнең халыкара хокукка һәм глобаль нормаларга тулысынча туры килә торган Иранның атом төш программасын юк итәргә тырышуы ирония рәвешендә бәяләнә. Моңа нигезнәмә итеп, Иранның Израиль өчен яшәешкә куркыныч тудыруын алга сөрәләр. Әмма бу чынлап та шулаймы? Израильле инглиз тарихчы Ави Шлайм башкача уйлый. Iran is not an existential threat to Israel. Иранның Израиль өчен яшәешне юк итү экзистенциаль куркыныч түгеллеген, стратегик куркыныч булуын белдерә. Иран бер кайчанда күршеләренә һөҗүм итмәде. Израиль исә берничә тапкыр һөҗүм итте ди ул. Иран килешүгә кул куйды. Израиль имзаламады. Иран тикшерүләргә ачык. Израиль юк. Иранда атом төш коралы юк. Израильнең 75 белән 400 арасында коралы бар. Бу очракта Израильнең Иран өчен экзистенциаль куркыныч тудыруын әйтә. Шуңа күрә әле бер бомбада ясамаган атом программасы аркасында Иранның һава һөҗүмнәренә дучар булуы икеле стандартларны игътибарсыз калдыруны кыенлаштыра. Атом көченә ия һәрбер дәүләт дөньяга безгә ышаныгыз, без җаваплы ди, ләкин берсе дә коралсызланмый. Әгәр атом коралы көч һәм куркынычсызлык тәэмин итә икән, дөнья нинди логика белән берәр дәүләттән алардан баш тартуын көтә ала? Төньяк Корея кебек илләр инде күптән сабак алды. Әгәр режим куркынычсызлыгын телисең икән, бомбаң булсын. Иран кебекләр нишләргә тиеш? Кагыйдәләрне үтиләр, ләкин барыбер җәзага тартылалар. Иранның атом коралы ясауы турында бернинди дәлил юк, ләкин Израиль башлап җибәргән, АКШ һәм аның берлектәшләре яклаган агрессивлык Иранның сәясәтен үзгәртүгә китерергә мөмкин.
Чынбарлык шул, дөньяда бер генә дәүләт тә атом кораллары мәсьәләсендә әхлаки монополияга ия түгел. Яңа атом дәүләтләре үз арсеналларын булган системаның икейөзлелеге һәм ышанычсызлыгы күләгәсендә төзеделәр. Израиль кебек илләргә махсус рөхсәт бирелде, ә Иран барлык кагыйдәләргә буйсынса да саклау астында түгел икәнен аңлады. Шуңа күрә тапшыруыбызны шундый сорау белән тәмамлыйбыз. Бомбага кем ия була ала? Бәлки, тагын да мөһиме, моңа ия булуны кем аклый ала? Бүгенге тапшыру ТРТ World мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Түркиянең тышкы сәясәте тапшу тезмәбезнең бүгенге чаралышында Африка мөгезендә кардәшлек һәм хезмәттәшлек үрнәге Төркия-Сомалия стратегик уртаклыгы темасына тукталып узарбыз. Халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фән докторы Җәмил Дуач Ипәкнең мәсьәлә турындагы аңлатмасын тәкъдим итәбез. Türkiye белән Сомалия арасындагы якын мөнәсәбәт соңгы елларда стратегик уртаклык дәрәҗәсенә җитте. Әйтик, узган көннәрдә илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоганның Анкарада Сомалия дәүләт башлыгы Хасан Шейх Мәхмүдне кунак итүе шушы кардәшлек һәм хезмәттәшлек рухының көн үзәк чагылышы булды. Эрдоган Türkiye Сомалия хезмәттәшлегенең артуын дәвам итәчәгенә һәм ясалачак адымнар белән тагын да күбрәк үсеш алачагына басма ясады. Шулай ук шушы очрашу вакытында Эрдоган Сомалиянең террорчылыкка каршы көрәшендә төрек милләтенең янында булырга дәвам итәчәген белдереп, Сомалиядә милли бердәмлекнең урнаштырылуының мөһимлегенә игътибарны юнәлткән иде. Türkiye белән Сомалия арасындагы мөнәсәбәтләрнең модern чордан тагын да борынгы дәврләргә хәтле рәсми исме Төрек дәүләте булган Мәмлүкләр чорына кадәр барып тоташкан тирән тарихы бар. Төрекләрнең Сомалия географиясы белән кызыксынуы Мәмлүк солтанлыгының 1517 елда Госманда контролена кирүе белән дә якынча 4 гасыр буе дәвам итте. 19 гасыр ахырында исә Авропа империализмы Сомалия җирләрен үз контроле астына алганнан соң Төрек-Сомалия мөнәсәбәтләре гамәли буларак туктап калды. Сомалия 1960 елда бәйсезлеген казанганнан соң Төркия белән мөнәсәбәтләрен яңадан төзи башлады. Ике елның якынаюы өчен вакыт кирәк булса да, рәсми дипломатик мөнәсәбәтләр 1979 елда Төркиянең Могадишу илчелеген ачуы белән рәсми рәвештә урнаштырылды. 1991 елда Сомалия дәүләт курылышы җимерелгәннән соң Төркия Могадишу илчелеген вакытлыча ябып торырга мәҗбүр булса да, мөнәсәбәтләр тулысынча өзелмәде. Төркия хаос эчендәге Сомалиягә халыкара тынычлык көче тырышулары һәм гуманитар ярдәмнәр аша булышырга тырышты. Türkiye Somaliya münasebetlerinde tüp tizleniş 2011 yıldагы tarixi buruluş noktası bilen başlandı. Somali'nin 2011 yılda yaşagan zor qurulluq һәм açlıq fəlakəti халыкара cəmaətçilikning ig'tiborini jalb etmagan bo'lsa, Türkiye humanitar diplomatiya missiyasidan olgı planga çıktı. Ул чакта bosh ministr булган Rajab Tayyip Erdogan 2011 yılның avgust ayında Somaliyaga barıp, dünyada rezonans totırgan humanitar yardım adımын başlatты. Bu seferden soң Türkiye'nin Mogadishu ilçiligi qabat açıldı һәм iki il arasındагы münasebetler яңа dinamizm qozandı. Шул ук чорда Türk Hava Yolları 2012 yılda Mogadishuga turudan-туры uçuş başlatkан birinci zor халыкара aviakompaniya булды һәм Somaliаны global transport şilterine tutaştırdı. Bu rәвешле дипломатик, humanitar һәм икътисади каналлар бер юлы эшләтелеп, Somaliyaның изоляциядән чыгуына өлеш кертелде.
Türkiye 2012 yıldan soň Somaliyada döwlet tüzülüşi barışına aktiv yardam görsetken iň möhim aktörga aýlandi. 2017 yılda ise bu yardamning harbiy ölçemide anyk gamel bilen turmuşga açdy. Türkiye, Mogadishuda Somaliya armiyasyny äzirlewçi şeýerlerdäki iň zor harbiy ýaratu kurulmasyny açdy. İki il arasyndaky münasebetler başlaryk tulusança humanitar diplomatiya köşerinde ösüş algan bolsa, wagt bilen döwlet diplomatiýasy hem döwlet tüzülüşi ölçeminde özüňne algan keng kırlı hizmetdaşlyk modeline aýlandi. Bu model Türkiýanyň iki ýokly tabuş strategiýasy diýip tanытkan. Her iki ýoknyň da özara faýdasyny getirgen ortaklyk bolarak beýlenir. Türkiýe hem Somaliýa arasyndaky strategik ortaklyk köp kırlı hizmetdaşlyk өлkelerine jaýylgan. Soklanudan Osqırmaga, Magrifden energetikaga kadar bütün bu tarmaklar münasebetlerinin tirenaytılıwyn hem kuruluşga, strukturaga kirýän temin etdi. Iminlik Türkiye Somaliya münasebetlerinin iň kritik, iň möhim ýoklaryndan birisi. Türkiye Somaliýanyň birekde eş-şebab terror uyuşmasyna garşy kurashynda ýakyn harbiy ýoklawçysy rolyn özüne aldy. Şul wagtda 2023 ýylynyň fevral aýynda kol goýulgan Soklanu hem Iminlik şurasy hizmetdaşlygy kısa kilişiwi iki ýylyň harbiy ortaklygyn strukturalashdyrdy. Bu kilişiw gysalarynda Türkiye Somaliýanyň deňiz şeklerini ýolbosarlykdan soklaw hem ýer üstünde terrorçylykka garşy kuraşda ýerdem görsetdi buruşyn özüne aldy. Magrif ülkesinde de Türkiýanyň izleri aşyk görüde. Türkiye Magrif Wagfy Somalida FETÖ bilen beýle bolgan maktablaryny öz garamagyna algandan soň bilim berүүge salgan kapital bilen bugün Somaliýanyň iň oňaşly maktablaryny işledi. Magrif maktablaryny bitirgen Somali ýaşlarynın 98% Türkiýedäki uniwersitetlerge kabul edilýär ýa-ki stipendiýany otup ýogary bilim alar. Türkiýe Adan koltugy hem Hind okeanyndaky deňiz korkunçlygyn artdyrma maksadynyň çygyp, Somaliýa bilen ýakyn hizmetdaşlyk gurnaşdyrdy. Birekde Türk deňiz köçleri, töbekde NATO hem halykara missiýalar gysalarynda patrul işçiligiň başgara hem Somaliýa kengligindäki ýol basarlykka garşy güreşke ilişkirdi. 2020 ýyllardan başynda Türkiýe bilen Somaliýa deňiz korkunçsuzlygy ülkesinde tagynda alga ketip, ortak inisiatiwa kamillaşdyrdylar. 2023 ýylda imzalangan Soklanu hem iqtisad hizmetdaşlygy kısa kilişiwi negizinde iki ýylyň ortak deňiz köçleriniň tüzüleşigi hem Somaliýa territorial suwlaryny 10 ýyl boýu birge soklaşagy iglan edildi. 2024 ýylynyň mart aýynda Türkiýe bilen Somaliýa arasynda Somaliýanyň aşyk deňiz ýorlarynda neft hem tabiiy gaz izlew işçiligini öz içine algan kilişiw memorandumuna kol goýuldy. Türkiýe şuşa inisiatiwa bilen hem dost Somaliýanyň ykdysady ösüşine ülüş kirtine hem de öz energiýa korkunçsuzlygy üçin ýaňa şaganak boldurugyna maksat etdi. Bu rewşle Türkiýe Somaliýa strategik ortaklygy taryhy tirenlikden güç güwet algan hem modern geopolitikasynyň zaruratlary bilen şekillengen formalaşgan börnek. Bu ortaklyk Türk milletiniň Afrikadaky kardeş halyklar bilen tilekdaşlyk idealy meslegi bilen Türkiýanyň milli menfaatlaryny tikiz balansly rewşde birleşdirýär. İki il arasyndaky baglanyşlar nagygan saýyn Afrika mögüzünde tynçlyk, tutuklulyk hem ösüş ümitleri de köşeye bara. Türkiýe bilen Somaliýanyň birge alyp bargan proyektler töbekde ýaňa güç tigizligini buldurgan bolsa, bir wagtda imperializm mirasynyň yaralaryny bitirä hem jilli halyklarda ümit uyandyra. Mahtaran Tonşar, halykara münasebetler bölgesi fenler doktoru Cemil Doğaç İbek'nin anlatmasını tınladıgız. Kilesi tapşurda görüşkenge kadar isen imen bolağız.
Төркиянең тышкы сәясәте. Мактарам таңышар. Түркия авазы радиосыдагы татар төрендәге тапшылары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска тулкынның 17615 кГц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Түркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.